Hayırlı gün, исәнмесез, хөрмәтле коллегалар. Бүген Татар-Информ матбугат үзәгендә без Кәрим Тинчуринның тууына 130 ел тулуга багышланган чаралар турында сөйләшәбез. Исегезгә төшерәм, безнең матбугат конференциясе шулай ук онлайн трансляцияләнә. Онлайн караучы журналистлар Татар-Информ татар сайтында сораулары булса, шәрехләргә калдыра ала сорауларны. Безнең спикерлар белән таныштырам. Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры директоры, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Фәнис Мөсәгыйтов, әлеге театрның әдәби бүлек мөдире, Татарстанның атказанган артисты Шамил Фәрхетдинов, театр артисты Рөстәм Гайзуллин, Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институтының әдәбият бүлеге мөдире, филология фәннәре докторы, КФУ галиме Әлфәт Закирҗанов. Хәерле көн, хөрмәтле кунаклар. Беренче сорау, Фәнис әфәнде, сезгә булыр. Әлеге дата уңайыннан Кәрим Тинчуринның 130 ел тулуына багышланган нинди чаралар көтелә? Рәхмәт итегез. Исәнмесез, тагы бер тапкыр. Хөрмәтле журналистлар. Кәрим Тинчуринның 130 еллыгы инде без әле генә башламадык, инде теге еллардан алып барабыз бу эшләрне. Беренчеләрдән дип әйтер идем мин, быел театрыбызда фойеда Кәрим Тинчуринның бюстын ачу була. Әле Кәрим Тинчуринның бер генә җирдә дә бюсты булганы юк. Шуңа бик пошынып йөрдек инде без. Һәм быел август айында безнең элегелектән халык теленә кирип калган иде. Татарстан һәм Кәрим Тинчурин урамы кисешкән җирдәге паркка официально Кәрим Тинчурин исеме бирелде. Һәм без 4 ел элек инде шушы паркта таш куйган идек. Һәйкәл ачылу хөрмәтенә дип әйтик, мин дә аны һәйкәл ачылачак урынга дип әйтсәк дөресрәк булыр. Һәм бюстын без аның ясатачакбыз быел. Анда куела торган бюстны да. Ләкин бюсттан башка аның подиумнары һәм тирә-якны яхшыртып ясау урыннарын күп чыгымнар сорый. Шуңа күрә ансы өмет итеп торабыз. 2нче елга безнең театрыбызга 85 ел була. Шул уңайдан куербыз дип, бюстында анда паркка да куербыз дип уйлап торабыз. Һәм 14 көнне безнең Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел һәм әдәбият институтында сәгать 10-нан 2-гә хәтле фәнни-гамәли конференция була. Фәнни-гамәли конференция Кәрим Тинчурин һәм Татар театры дигән исемдә. Һәм 14 көнне безнең бик зур милли музейда бик зур выставка ачылачак. Ул ачылачак сәгать 3-тә. Анда инде безнең үзебезгә бүленеп бирелгән урында без экспозициялар ясадык. Әле дә эш бара. 4 спектакльнең күренешләре куелачак һәм Кәрим Тинчуринның бөтен булган язма эшләре һәм аның турында чыккан язма эшләр шулай ук һәм аның кулланган әйберләре дип әйтик, киемнәре, сәгатьләре, печатный машинкасы һәм үзе кулланган табак савытлар һәм күп кенә башка экспонатлар да куелачак безнең анда. Ул театраль формада узачак, бик яхшы булыр дип көтеп торабыз. Әле андый выставка Кәрим Тинчурин турында әле бер тапкыр да булганы юк. Бу бик зур итеп милли музей белән берлектә эшләнә. Һәм ул ноябрь ахырына хәтле торачак. Ул выставка. Һәм инде 15 көнне безнең сәгать 10-да Архангельский зиратында Кәрим Тинчуринның исеме кергән стеллалар янында аңа чәчәкләр салу була.
Анда инде барлык театрлардан да киләчәкләр, барлык язучылар союзыннан, дөресен әйткәндә барлык союзлардан, Мәдәният министрлыгыннан һәм күп кенә олы ылпат шәхесләребез киләчәк. Безнең 3 критик кайтачак Мәскәүдән. Шулай ук шушы 130 еллыгын үткәрүне карарга һәм үзләре анда катнашырга һәм кичке булачак Кәрим Тинчуринның соңгы әсәр исемле пьесасына бәя бирерләр. Сәгать 15 көндә сәгать 5-тә безнең фойеда пьесаны ачу тантанасы була. Һәм шуннан соң 18:30-да безнең спектакль башланып китәчәк. Әйткәнемчә, Кәрим Тинчуринның әсәрләре буенча эшләнгән соңгы әсәр дигән пьеса, аның авторы Шамил Фәрхетдинов һәм режиссеры безнең театрның баш режиссеры Рашид Гайдуллин. Художник Скоморохов. Һәм инде шушы спектакль турында сөйләшсәк, Шамил әфәнде сезгә бер генә әйберне әйтегез. Безнең хәзер әле бүгеннән үк башлана, әле бу сентябрь аеның мероприятиеләре дип әйтим. Менә хәзер пресс-конференция бетешкә чыгып киткән Пензага. Безнең артистларыбыз китте инде иртә белән. Без Кәрим Тинчурин туган ягында, Пенза өлкәсендә һәм Пенза шәһәрендә зур гастрольләр белән Кәрим Тинчуринның Назлы кияү әсәрен күрсәтәбез. Бик күптәннән көтәләр инде. Анда да журналистлар булачак, анда да күп кенә сәнгать әһелләре һәм шәхесләр, олы шәхесләр киләчәкләр һәм аның әсәрләрен карап, анда да безнең очрашу булачак татар иҗтимагый үзәгендә. Шулай итеп матур итеп үткәрергә дип уйлап торабыз. Рәхмәт. Инде спектакльгә килгәндә, Шамил әфәнде, менә бу спектакль чәчмә әсәр. Сез аңа ничек тап булдыгыз, ни өчен аны сәхнәгә куярга булдыгыз һәм сәхнәгә куйганда нинди үзенчәлекләр булды? Рәхим итегез. Сезгә бик кызык бу спектакль турында белү. Гомумән алганда без инде Кәрим Тинчуринның бик режиссер, актер буларак аның көчле талантлы драматург икәнен беләбез. Шул ук вакытта без аның оста хикәяче, проза остасы икәненнән дә хәбәрдар. Аның бик күп хикәяләрен без танышыйк. Һәм инде менә Кәрим Тинчуринның бөек әдипнең 130 еллыгы якынлашкан бер мәлдә кинәт кенә күңелгә аның шушы мәрҗәннәр китабы барлыгы искә төште. Һәм шушы әсәрне алып, укып чыкканнан соң мин аны дулкынланып театрыбызның баш режиссеры Рашид Молдагалиевич Захидуллинга тәкъдим иттем. Ул аның белән аны укып чыкканнан соң бик шәп моны сәхнәләштерәбез, куябыз диде. Һәм әлбәттә аның белән берлектә инсценировкасы эшләнде. Һәм әлеге әсәр шул хәтле илһамландырды дип әйтик. Чөнки бу чыннан да Кәрим Тинчуринның үзенең менә ишетеп дулкынланып эшләнде. Ни өчен дип әйткәндә, бу аның үзенең иң яраткан, аның өчен иң кадерле булган әсәрләрнең берсе. Бу кичкенә дә моннан булай гына әйтелми. Чөнки менә теге Заһидә ханым Тинчуринның истәлекләрендә бу хакта әйтелә. Чөнки Кәрим Тинчуринна аларга килгәннән соң НКВД хезмәткәрләре бүлмәләре тентегән вакытта, шул вакыт Кәрим Тинчуринның карават астындагы кара чемоданга күзе төште ди. Аның өчен иң кыйммәтле, иң яраткан әсәре шушы мәрҗәннәр китабы иде ди. Һәм ул ипләп кенә миңа аны яшәргә кушты ди. Һәм инде кухняга үткән булып, мин ипләп кенә аны аягым белән карават астына әтеп куйдым ди. Менә шушы бу инде үзенә күрә Кәрим Тинчуринның менә соңгы тапкыр шушы чемодан эчендә булса да күргән әсәре дип тә бит символлый. Менә шул әсәр бик нык дулкынландырды безне. Шуннан да бик нык җәлеп итте үзенә. Ни өчен дип әйткәндә, беренче чиратта әлбәттә моның сәбәпләре бик күп. Беренчесе аның теле. Әсәрнең теле шул хәтле камил. Менә бүгенге көндә без инде күбрәк хәбәре белән сөйләшкән заманда шушы татар теленең бөтен менә үзенең үзенчәлекләрен, байлыгын, сыгылмалыгын, камиллеген үз иченә туплаган әсәр. Икенчедән, шул хәтле менә теге тарихи вакыйга, биредә бит инде ул үзе күргән, үзе белгән әйберләрне кайдыр һавадан алып түгел, үзе күргән, үзе белгәннәрне тәсвирлый. Бу инде безгә менә бүгенге көндә моннан 100 ел элек булган вакыйгаларны
награк тоярга мөмкинлек бирә. Аннары тагы шунысы үзенчәлекле. Әсәр бит коры тарихи тел, коры тарихи вакыйгалар белән генә түгел. Ул аны шул хәтле менә сәнгатьле итеп, шул хәтле оста художникларча тасвирлый. Менә шунысы да җәлеп итте. Әлбәттә, аннан соң тагы безне күңелне җәлеп иткән әйбер Кәрим Тинчуринның фәлсәфәсе, Кәрим Тинчуринның шушы әсәрдә урын алган фикерләре. Алар әлбәттә спектакльдә менә безнең соңгы әсәр спектакльдә урын алган. Алар бүгенге көндә дә шул хәтле менә актуаль, 80 ел узуга карамастан, һаман да алар менә шул хәтле яңгырый һәм әлбәттә алар халык арасына әле канатлы сүзләр булып кирип китәр дип уйлыйбыз. Менә шушыларның барысы канатландырып шушы әсәрне сәхнәгә куюның идеясы әйтүемчә баш режиссерыбызның. Әсәрдә рольләрне кемнәр башкара? Спектакльдә. Әсәрдә спектакльдә 25ләп, 30лап артист катнаша. Әлбәттә, аларның һәммәсендә санап бетеп булмый. Төп рольне Кәрим Тинчуринның прототипы Сөләйман Тимербаевны Артем Писконов башкара. Театрыбызда барысы да бик талантлы артистлар уйный. Аннары менә тагы шунысын әйттерим. Спектакльнең үзенчәлегенә килгәндә, менә әле тарихта беренче тапкыр баш режиссерыбыз Татар театр тарихында, бәлки бүтән хәтерләмим, менә ничә ел сәнгатьтә эшләп, беренче тапкыр шушындый күләмле әсәрдә үзенчәлекле алым белән эш итте. Димәк, артистлар беренче көннән үк үз рольләренә тәгаенләнмәде. Ягъни артистлар җыелдылар. Ул шакырда, менә нихәтле артистларны әйбит. Ул бер көнне бер артистлар укыды әсәрне, икенче көнне икенче артистлар укыды, өченче көнне кабат. Менә шушылай итеп, әлеге рольләргә артистларны бүлү, ул ничектер менә практик рәвештә, бөтен коллектив алдында диярлек менә Рөстәм һич алдарга ирек бирмәс, практик рәвештә һәрберебезнең алдында булды. Һәм шунлыктан әсәрдә менә һәрбер артист үзенең генә ролен түгел, шушы әсәрне тулайым тоя. Ул башка персонажларны да тулайым тоя. Ул бөтен нечкәлеген белә торган булды. Аннан соң менә шушы әйтер бер режиссерыбыз безне бик кызыксындырып, үзенчәлекле шундый бер ни белә, эш алымы белә кызыксындырды. Һәм нәтиҗәдә аннан кем тулай күбрәк тула, аннары шынчынлап тәгаенләнде. Һәм бүгенге көндә менә ярты еллап әлеге әсәр буенча эш бара, һәм иң кызыгы әле дә ялыктырмый. Әле һаман да эзләнүдә, әле һаман да кызыклы әйберләр табылып тора. Аннары соң шул хәтле бу әсәр дулкынландырды, шул хәтле безне тартты, бу тарихи вакыйгалар, бик күп эзләнергә, бик күп ниләр эшләргә туры килде. Менә янып киеп эшли һәм әйтеп була, сәхнәдә бу бик сирәк күренеш. Сәхнәдә бүгенге көндә Тинчурин театры сәхнәсендә шушы соңгы әсәрдә 25-30 артисттан торган артистлар ансамбле барлыкка килде. Бу режиссерның да, бу театрның да бик зур уңышы. Рәхмәт, Рөстәм әфәнде, сезгә сорау, сез бу спектакльдә нинди роль уйныйсыз һәм тамашачылар бу спектакльне ни өчен күрергә тиеш? Хәерле көн. Мин Сафарҗанов, поручик Сафарҗанов образын башкарам. Түгел үземнең образ турында гына әйтмәс идем. Тулайым монда шагыла шул заманда, әйтик 100 ел, 99 ел, 18 елда барган вакыйгаларда кешеләр нинди катламда булуына карамастан, нинди һөнәрдә булуына карамастан, нинди тормышта яшәргә мәҗбүр булганнар. Бик авыр заманнар булган. Миңа калса, ни өчен карарга тиешләр моны? Без ышанабыз, театрыбыз, коллективыбыз белән бу спектакльне караганнан соң безнең тамашачылар кабат Кәрим Тинчурин биографиясы белән, кабат Казан тарихы белән кызыксынып, үзләре өчен бәлки моңарчы белмәгән яисә моңарчы табып бетерә алмаган җавапларны табырлар дип ышанасы килә. Инде түгел үземнең образга килгәндә, бу хәрби, поручик, офицер гадәттә бит инде ул үзенең ватаны өчен янып, көеп яши, ә монда шундый ситуация дип әйтик, шундый ситуация менә безгә режиссерыбыз әйткәнчә, мәсәлән, безнең бер сәхнә бар, барысы да Сөләйман Тимербаев янына җыелалар, яисә Кәрим Тинчурин янына. Алар барысы бергә, бер-берсе белән бер бүлмәдә булырга мәҗбүр ки,
алар бір-бірсін түзе алмасалар да, бір-бірсіне қараста нәфрәт болса да, алар шул нәфрәтне түзергә тиеш, йотырга тиеш, һәм алар бергә булырга мәҗбүр булалар. Һәм инде спектакль дәвамында, спектакльнең башыннан авызына кадәр бик күп борылышлар, бик күп үзгәрешләр, хәтта шул үземнең образ турында гына әйтсәм дә, нинди горур офицер да нәкъ менә күп кешенең язмышын кабатлый шул чордагы, инде ул түбәнгә төшеп, аны шулай ук аталар дип әйтә, расстрел. Рәхмәт, Әлфәт әфәнде, сезгә сорау бирәм, һәм журналистлар ганнары сорау биреп, сорауларыгызны әзерләй башлагыз. Бүгенге көндә Кәрим Тинчуринның иҗаты, шәхесе өйрәнелеп беткән, фәнни дәрәҗәдә өйрәнелеп беткән дип әйтеп буламы? Рәхмәт. Хәерле көн. Чынлап та менә без бүгенге очрашуда миңа калганда тагын бер фикерне ассыклап әйтергә тиешбез. Татар мәдәнияты тарихында җуелмас из калдырган шәхесләребез күп, һәм аларның берсе чынлап та аның күгендә якты йолдыз булып янган, һәм Сталин палачлары тарафыннан сүндерелгән әлеге йолдызларның берсе Кәрим Тинчурин. Һәм аның исемен, аның эшчәнлеген, аның иҗатын 23 йөз башыннан бүгенге көнгә кадәр китерү һәм алдагы буыннарга җиткерү ул барыбызның да эше. Әгәр без бүген халык, милләт кебек төшенчәләр кулланабыз икән, нәкъ шушы шәхесләрне күтәрү, аларның иҗаты белән киң җәмәгатьчелекне таныту, шуның аша аның күңелендә милли үз-аң, анда әдәбиятка, сәнгатькә мәхәббәт тәрбияләү шулай гына була ала. Шуңа күрә без бүген Тинчуринның 130 еллыгын билгеләп үткән көннәрдә һәр мәктәптә, һәр мәдәният йортында, һәр учакта, һәр урында без Тинчуринның әсәрләренә мөрәҗәгать итәргә, аны яңгыратырга, танытырга тиешбез. Инде сезнең сорауга килгән вакытта алсу, чынлап та Кәрим Тинчурин иҗаты күпләргә таныш. 30лап сәхнә әсәре язган. Дөрес, алар барысы да бер тигез дәрәҗәдә түгел. Ләкин менә мин уйлыйм, киң җәмәгатьчелек буларак журналистларга аның әдәбият тарихында чын мәгънәсендә урын алган һәм бүгенге көндә дә төрле татар театрларында уйналып килгән әсәрләре бар. Беренче чәчәкләр, Назлы кияү, Соңгы сәлам, Американ, Казан сөлгесе, Зәңгәр шәл, Ил, Кандыр буе. Менә унлап гына мин санадым. Игътибар итегез, әлеге әсәрләр алар иң беренче чиратта Тинчурин яшәгән чорның рухын, мөхитен һәм әлеге кешенең җан әрнүләрен чагылдыралар. Ул милләт язмышы белән кайгыртып яшәгән, уйланып яшәгән, шуңа күрә әсәрләрендә беренче чиратта үз чорына мөрәҗәгать иткән. Шуның аша укучы, тамашачыны тәрбияләгән дип саныйм мин. Аннары шунысы бар, менә Тинчурин әсәрләре дөрес, игътибар итегез, бер кызыклы әйбер. Менә бу Мәрҗәннәр циклы, ул бит аның 14-18 елларда язылган хикәяләре. Ягъни шактый соңгына 35 елларда инде кулга алынуга, вафатына озак калмаган вакытта гына уларны җыя, туландыра эшли. Дөрес, һәм шуңа күрә аның нәкъ менә мин әйткән драматургиясендәге башлангыч чор иҗатына караган уй фикерләре хикәяләренә килеп кергән. Бер кызыклыгына тагын бер факт та бар бит. Тинчурин октябрьгә кадәр унлап әсәр яза. Әйткәнчә мин аның иң мөһимнәрен танылганнарын гына әйттем. Ләкин сәхнәдә уйнала берсе генә, Назлы кияү. Калган әсәрләренә беренче чәчәкләргә булсын, Соңгы сәламгә булсын, патша цензурасы ул вакытта рөхсәт бирми. Бер әсәре генә сәхнәгә чыгып кала, октябрьгә кадәр дип әйтәм мин. Ягъни ул сәхнәгә әсәрләр куелмаса да, иҗат эшен туктатмый. Пьесалар язу белән бергә әлеге хикәяләрне яза. Һәм менә шул хикәяләрне, менә Шамил әйтеп китте инде, аларда үз чоры гаҗәеп каршылыклары белән урын алган, чагылыш тапкан. Тинчурин турында сөйләгән вакытта миңа еш кына укучылар, студентлар да шулай сорау бирәләр. Менә абый диләр, аның Зәңгәр шәлен алыйкмы, яисә Американынмы? Аларда бит татар кешеләре бер-берсеннән көләләр. Аларда руханиларны, дин әһелләренә кимсетү шактый киң урын алган. Менә бу яклардан караганда бүгенге көндә ни дәрәҗәдә кыйммәт дигән сорау да бирәләр. Аңлашыла, biz барыбыз да ул мәсьәләләргә игътибар итәбез, җәлеп итәбез игътибарыбызны, һәм бу хәтерләсәгез әле 80 еллар ахыры 90 елларда Зәңгәр шәлнең
Камал театрына қойылған бір редакциясына, бір вариантына нисбәтле матбугатта шау-шуда көтерілген еді. Мен былай деп табам. Бірден Тинчурин бары-бары үш жыры кішісі. Һәм 20-ші елларда әлеге совет власты дин әхілләріне нисбәтле күреш ашқан екен. Кәрім Тинчурин қызғаныш ки аннан құтыла алмаған. Икенче ягы бар, біз қой вақыт әлеге мәселелерге иқтибарын жәлеп итеп, Тинчуринның икенче подтекстағы, икенче ағымдағы ой фикірлерін де көріп бітіре алмайбыз. Зәңгәшәлге бәйлейінде ала шақты көп етілді, менә иқтибар тестаған бірсінде генә қондыр буйы. Бір қорағанда әлеге әсәрі аның шипчиста социалистик реализм әсәрі күбік. Анда социализмді мақтауғына күбік. Лекин шул вақытта Тинчурин холо дұшманы бұларақ соналған берген вақытларда да қондыр буйы жырын жырлаудан тоқтамағаннар. Авторын әйтмәгәннәр. Салих Сейдәшевне атаганнар, музыка авторы буларак. Тинчурин исеме аталмаса да, халык ул җырны җырлаган. Чөнки андагы әлеге рух дип әйтим инде, шул чор кешесенең җанында булган. Без кай вакыт социализм чорына бер үзенчәлекле якын киләбез. Андагы коммунистик идеологияны нигә күрмәгәннәр, нигә бөтен ышанган һәм башкалар дибез. Уйлап карасаң, синең минем әбием, бабам, әтием, әнием, шул чор кешеләре. Алар әлеге җәмгыятькә ышанганнар җаннары тәннәре белән. Һәм ул чорны шушы ышанган кешеләрнең халәтен чалдырмасак, чалдырмый икән автор, менә без бүгенге буын, ул чор турында каян белер идек, ничек белер идек, ничек аңлар идек. Әйткәнчә, Тинчурин алар турында уйланган һәм аерым детальләр, репликалар, аерым фикерләр аша үзенең я әрнүен, я борчуын, я уйлануларын һәрбисендә чагылдырган. Хәтта шул Кондыр буендагы Акбирдинда ул анда бит мәхәббәт һәм социализм кушылып бара, параллель булып. Аның инде яраткан хатынына өйләнә алмавы, әлеге яраткан хатынының аның белән китә алмавы, әлеге ашкынулы социалистик төзелешне бөтен күңеле белән кабул итә алмавында сиздерә бит. Бит аның әтисе Гали абый, энесе, сеңлесе, алар бит 31-нче елда өчесе дә бит сөргөнгә җибәрелгәннәр. Әтисе бит Сибирдә үлеп кала, бу кабиште беләсез. Абысы белән сеңлесе дөрес исән сау кайталар, ләкин әлеге афатларны башыннан кичергән кеше буларак, Кәрим Тинчурин да бу мәсьәләләргә җиңел генә карамаган. Уларның әрнүләре, уйланулары, йоксы төннәре аша туган дип саныйм мин. Күп сөйләдем ба, җитеп торыр сорауларыгызны дисәгез мин. Рәхмәт, инде сорауларыгызга күчәбез. Хөрмәтле журналистлар, рәхим итегез. Татар-информ. Мөршидә Кыямова, минем сорау директорга, менә бүгенге көндә Кәрим Тинчуринның ничә әсәре сезнең спектакльдә куела? Бер сорау һәм Театрда куела. Сезнең репертуардан да хәзерге вакытта бара дип әйтик. Аннары архив белән сез күргәзмә оештырырга дип әйткән идегез. Менә монда әйтеп китте бит инде Әлфәт әфәнде дә репрессия корбаны, менә шул документлар, аның турында ул вакытта допрос алганнар бит инде, шул документлар куелачак монда, менә нәрсәләр? Әлбәттә куелачак һәм куелгандалар. Безнең архив белән эш бик тыгыз бара. Ул документлар безнең музейга кирип караган булсагыз, ул анда бар, ул документлар. Һәм менә әле сезнең кулыгызда менә альбомда да баралар. Ул фотографияга төшерелгән. Икенче сорауыгызга җавап итеп әйткәндә, Шамил бездә 7 гомумән алганда 8-нче спектакль иде куелган. Дөрес әйтмәү. 8-нче була инде. Моса бу 8-нче була. Рәшит Муллагалич куйган, Закитуллин куйган спектакльләр. Бик күп куела, чөнки Тинчурин театр Кәрим Тинчурин иҗатына бик күп мөрәҗәгать итә. Рәшит Закитуллин куядыр 4 елга бер аның әсәрен сәхнәләштерә. Безнең бүгенге көндә репертуарыбызда аның менә Назлы кияү спектакльгә Пензага киттеләр бүген шушы спектакль белән. Сүнгән йолдызлар спектакле булар инде. Американ, Җилкәнсезләр куелды. Менә соңгы әсәр, бик күп. Соңгы әсәр, тагы бар, Сүнгән йолдызлар. Репертуарда бүгенге көндә Назлы кияү, Сүнгән йолдызлар һәм менә соңгы әсәр бар әле. Сүнгән йолдызлар икенче тапкыр куелды.
Бу бер театрда менә күрә, ихтияж бар дигән сүз. Чөнки тамашачылар Назлы Кияү спектакле заманында 95 елда куелган, зур уңыш белән барды. Сүнгән йолдызлар куелган, зур уңыш белән барды. Һәм алар яңартып куелды. Бүген дә зур уңыш белән баралар. Һәм әлбәттә менә сүнгән соңгы әсәр спектакльдә без ышанабыз, зур уңыш белән барыр дип. Чөнки бу бик ихлас эшләнгән. Бу шул хәтле талантлы эшләнгән хезмәт бу. Аннары гафу итегез, бер генә әйтеп китәрим бу әйбердән. Гомумән алганда шушы соңгы әсәр буенча әйткәндә Заһидә Төнчүринның, Заһидә ханымның мондый сүзләре бар. Шушы мәрҗәннәр әсәре ди, аны ди Кәрим Тинчурин бик яратып язды ди. Шушы әсәр киләчәктә каядыр дөнья күрсә, аның җәфалары да, мин күргән җәфалар да бушка китмәгән булыр ди. Димәк, Кәрим Тинчурин театры әдипнең туган һәм кулга алынган көнендә шушы әсәрнең премьерасын тәкъдим итү, бу шушы шәхесләрнең рухларына дуга булып ирешсә дә була. Экспонатлар буенча безнең менә бу Милли музейда да аның ул кулга алынган документлары һәм эшлек белән эшләнгән, аны атырга дигән аның исеме ничек кенә аталадыр инде хәзер истән чыгып китте. Ул язулар барысы да бар, алар копиялары инде аларның, ул язуларның. Без андый язуларны Кәрим Тинчуринның кайсы вакытта эшли башлаган һәм нинди туганнан соң нинди архив язулары бар, барысын да цифровать итеп алдык. Ул язулар бездә бар. Һәм алар куелган. Рәхмәт, Татар-Информның тагын бер сорау бар. Менә бу архивка килгәндә заманында менә аның хатыны ул архивны Батуллага тапшырган дип белә идек. Менә ул архивның язмышы нихәл, ул Камал театрында сакланды бит. Аның сезнең театрга тапшырылдымы, ул нәрсә, ничек буттан? Беренчедән, анда бөтен архив түгел, анда кайбер әйберләр дип әйтеп булсак та була. Әйе, Заһидә апаның язып калдырган, аны нотариус белән мөхөрләнгән язуы бар. Анда ул әйтеп калдыра, бу архивны, менә миндә булган бөтен әйберләрне, архивны хәзерге вакытта биреп торам Батулла абыйга дип, һәм Рабит Батуллага, һәм соңыннан ул тапшырылырга тиеш булган Тинчурин театрына. Ләкин ул язуның инде срок давности дип әйтәләр, инде вакыт узган. Кайбер әйберләр безнең үзебездә саклана, кайбер әйберләр Батулла, Рабит Батуллада, һәм кайбер әйберләр Камал театрында. Һәм аларны үзебезгә җыйнау буенча эш бара безнең. Эш бара, әкренләп булса да, Алла бирсә, без аны җыеп бетербез дип уйлыйбыз. Рәхмәт, тагын сораулар бармы? Сораулар булмаса, алайса матбугат конференциясын төгәллибез. Журналистлар әлеге чараларга аккредитация буенча сорауларыгыз булса, ләйсәнгә мөрәҗәгать итегез. Һәм инде аңлавымча телевидение өчен синхроннар кирәк булачак. Анысын матбугат конференциясеннән соң яздырасыз. Тагы бер генә әйберне әйтеп узыйм. Безнең менә бу Кәрим Тинчуринның 130 еллыгы дигән юбилей эшләре инде безнең быелдан уже ел башыннан ук бара. Күп кенә гастрольләргә йөрибез. Менә хәзерге вакытта да без Германияның Лейпциг һәм Бонн шәһәрләренә барачакбыз ноябрь ахырында, орталарында, дөресен әйткәндә, һәм ул барында без Кәрим Тинчуринның 130 еллыгына багышлыйбыз. Уфада булачак безнең гастрольләр, ансында без Кәрим Тинчуринның 130 еллыгына багышлыйбыз. Һәм үзегез белгәнегезчә, Кәрим Тинчуринның 2 елга бер фестиваль узып тора. Кәрим Тинчурин исемендәге. 2нче елга инде булачак ул. Тагын сорау? Әлфәт әфәндегә сорау, менә галим буларагында име, без беләбез бит инде Кәрим Тинчуринны аны хөкүмәт власть яраткан заманында исемнәр дә биргән. Менә ни өчен менә шундый аянычлы хәл килеп чыкты икән, бу нәрсәдән дип аңлата аласыз? Мин үзем белүемчә яисә укыганнарымнан чыгып, мин балалар әйтеп аңлатыр идем. Беләсез, менә 20нче еллар, 30нчы еллар дип әйтим инде. Шактый катлаулы, каршылыклы. Мисал менә бу мөмкин дә без әйтергә тиеш тагын шундый бер фактны да Кәрим Тинчуринның тормышы, иҗатына бәйле бик күп мәгълүматлар тупланган шәхесләребез сериясендә Кәрим Тинчурин дигән китап чыкты. Ул Ирек Хадиев һәм Рабит Батулла тарафыннан төзелгән кебек. Менә анда да кайбер документлар бар.
Білесізме, 20-ші елларда бір қорағана шынапта Тинчуринға мақтаулы исемлерін бергенлер. Икенші яқтан, оның шәхісі, оның ижаты янында 20-30-ші еллар матбуғаттың шул жерде шыққан театрға һәм драматургияға берген бәяләрін оқығанда қойваға сискеніп кетесің. Кімнер? Ғұмар Ғали, Ғалымжан Нигмати, Ғұмар Тұлымбай, Хайреттин Уәли, яушмасам, тағын башқаларының язмаларын, мәқалелерін деп айтымын, оқырға туры келді. Олар оны еш қына шын барлықтан шетке кетуде ғайып билер. Бит аның баштағы әсәрлері көпшілігінде бит барыбір октябрьге қадарғы тұрмыш сүретлене. Һәм шуңа күрә автор янәсе шын барлықтан һәм татар буржуазиясының шын yüzін ашып бирүдән һаман әле кача. Аны юлаучы автор диләр. Вак буржуазия вәкиле шуның фикерләрен яклаучы диләр. Менә мондый мәкаләләр даими чыгып тора. Һәм бу күрәсен Кәрим Тинчуринны барыбер билгеле бір кысаларда тотырга туткан дип әйтәм, мәҗбүр иткәннәр. Бары тик 30-нчы елларда шушы кондыр буе алар өчәү иде тургай күбек әсәрләре басылганнан соң гына чыккан язмаларда менә ул ниһаят үз юлын тапты, социализмның асылына төшенде. Хәзер инде яңа җәмгыятькә мәдхия укый башлады рухында бераз күтәренке фикерләр әйтелә. Әйткәнчә, ул чорның тәнкыйте бит усал булган, вакыты белән аяусыз булган. Сез білесіз, ул буржуазия құйрығына еріп барушы күбік сүздер язылған шәхестері біздің күбісі бойынша деп әйтемінде НКВД іш башлаған. Ялуша бірлігінен шығарғанlar. Оға дегенде бір мисал, қарағыз, Қобат театрының өзінде де мұхит бір түрлі болмаған. Ялушмаса мен 27-ші жылда күбік аны театрдан азат етелер. Ол Әсірханға кете бір елға. Шунда ил драмасын язып қойта бетінде. Есе 30-нчы елда, хатырым ялышмаса, аны театрда ішінен азат етелер. Менің шундай фикір хатырымда қалған, театрның ішчәнлігіне, аны репертуарына зиян кетірмей тұрған қысқартулар дейлерде, 2 нұқта қоялар, бірінші кіші санала, шундар Кәрим Тинчурин исеме. Қарағыз сіз, театр ішіне аның ғұммен ішенлігіне зиян кетірмей тұрған кіші исемлігінде. Қарағыз енді афәт рәуішіндегі. Çünkü шүр ұрухы Кәрим Тинчурин әне шулай теп кішілерінің ненедер остыртын ішлері де болғандыр енді. Ананда қошып болмай бет, біз бүтінесін біліп те бітір алмайбыз. Қызғанышки болған. Һәм тағын бір менә бу 37-нче елның 17 сентябрендә кулга алына бетінде. 15 көнне чынлап та котлаганнар, зурлаганнар, истәлекләрдә бар инде ул Рабатайбада да өй тулы чәчәкләр, тикшерүчеләр киләләр, 17-се әлеге чәчәкләр шикмәгән өендә тулып ята, һәм аны кулга алалар. Аны гаепләү пунктларында, алай яртмастан 7, шуның 5-се гаепләү пунктлары Гаяз Исхакыйга карый. Чөнки ул Гаяз Исхакый белән октябрьгә кадәр бик якын таныш булган, аралашып яшәгәннәр. Исхакый оештырган Ил газетасында ул хезмәткәр булып та эшли бит әле Мәскәүдә 18-нче елда, хатırım ялгышмаса. Һәм Исхакый бит аңа хат яза, үзенең әсәрендә җибәрә, ишетеп укып бәлки беләсездер. Дрис Тинчурин аннан тизрәк азат булырга тырыша. Ул тиз арада ялгышмаса мин газета редакциясенәме илтеп бирә кебек. Ләкин булар күрәсен пресседә эссез калмаганнар. Даими күзәт астында булганнар. Һәм инде әлеге милләтчелектә гаепләү, менә бу тәнкыйть мәкаләләрендә һәрвакыт милләтче дигән сүз төшенчә даими ярып бара Тинчуринга. Менә шушылар күрәсен әлеге чорның катлаулы каршылыклы мөхите Тинчуринны даими шушындай бір тонусты дип әйтәм, шундый бір халәттә тоткан, һәм аның өстеннән эш башлауга да күрәсен җирле шулар берәм-берәм җыела тугандыр кебек тоела миңа. Аның якынында инде булышучылар да күп булгандыр. Булышучылар төрле күршеләре, шул бергә эшләгән кешеләре, дануслар язучылар булган. Андай искә алулар да бар. Аннары миндә мөмкин булса Степан Әүтәри bu тоже фараз. Нешін деп әйткәндә Кәрим Тинчурин ул һәр вакыт менәшән әдип булган. Илдән инде генә вазгият булган, илдән инде кара болытлар куерган заманда да менә шушы соңгы әсәрендә дә күренә. Уларны төгәлли 36-нчы елның 15 декабрендә уйлап карагыз, илдән инде заманнар булган шаманда. Бит уланда шундый менә әсәрендә кискен фикерләр, үзем борчыган әйберләрне, халыкның җан әрнүләрен бит тасвирлый. Ул бит яраклашмый.
шушы вакытка. Хаман үзем бер чыган әйберләр бирә. Һәм әлбәттә 1 ел буе җәзалаулар вакытында да бу бит бер ниндидә сынмаган, берәүне дә сатмаган. Бу аның ныклыгын менә үзенең әдип буларак, үзенең менә теге шәхес буларак ныклыгын күрсәтә. Бәлки ул да бәлки ни иткәндер. Һәм по скриптум, кем әйтмешли, нәрсә әйтәсе киләм, инде әсәргә кайтып, безнең спектакльгә, премьерага кайтып, әлбәттә, театрда һәр спектакльдә ул режиссер, директор я артист эше генә түгел, бу коллектив эшли торган эш төрле яклап, инде менә бу соңгы әсәргә килгәндә, спектакленә килгәндә, март айына, 10 мартта тотындык. Biz аңар шенде режиссерыбыз белән Шамил Тимергалиевич күпме әсәр өстендә эшләгәннәрдер. Менә март айыннан бирле театрда шул кадәр эш кайный, кырмыскалар белән чагыштырырга микәнне бик нык менә күңел шатлана. Театрыбызның коллективында артистлар арасында гына түгел, бөтен цехлар белән кабат русча әйтмешли сплоченность барлыкка килде. Һәм бу шатландыра, һәм моның нәтиҗәсе бик уңышлы, бик әйбәт булыр дип ышанасы килә. Һәм тагы бер декорация, бу шушы спектакльгә ясалган декорация, әле бездә аның кадәр декорацияның булганы юк. Анда килгәч үзегез карарсыз, күрерсез, шул заманның бөтен чоры, бөтен нәрсә дип әйтим, көн күреше һәм ул заманда булган инде пароходлары, башка әйберләре бөтенесе белән сәхнә бизәлгән. Хәтта эш күләме шул кадәр күп, үзебезнең театр цехларына өлгерми, костюмнарны һәм декорацияларны читтән ярдәм алырга мәҗбүр булдык. Һәм әле костюмнар менә понедельниккә әзер булып бетәләр. Аллаһы бирсә. Шул теманы дәвам итеп, минем тагы бер сорау инде, име? Рәшит абый бит инде ул ярата тарихи әйберләр куелга. Директор кешегә ул кыйммәткә дә төшәнде. Менә бу театр күпмегә төшә сезнең, менә декорация, анда киемнәр дигәндәй. Бюджетын әйтәсез килә инде. Бюджеты 1 600 000 тирәсе. Рәхмәт. Тагын сораулар бармы? Сораулар булмаса, төгәллибез матбугат конференциясын. Бик зур рәхмәт килүегез өчен, сорауларыгыз өчен. Барыгызга да уңышлы эш көннәре теләп калабыз. Сау булыгыз, көтеп калабыз.